Франкистан террорчылыкка каршы коалицияны Корошевге топлай. Бу акта тышкы ишлер назиры Жан-Ивле Дриян билдирди. Себеп уч күн эвелси Түркия Сурияда башлаган арбий операция oldu. Парижде вазияттен ислам дәүләте боевиклері файдаланып билер деп коркалар. Октябрьнын 9-ында Түркия Сурияда бомбалав башлады. Максат Шимали шаркы сынарда курд муфрезелері. Анкара оларны террорчылар деп саяве Сурия качакларыны кері кайтармак үчүн оларны бөлгеден сыкыштырып чыгармага истей. Кеченлерде курд муфрезелері Түркияда жева берди. Нетижеде 8 киши элак oldu да 70 яраланды. Түркия Сурия сынарында вазиятны Туневын Бирлешкен Милләтләр Тәшкилатының телекөзсезлек шурасы музакире етті. Ама резолюцияны кабул етіп оламадылар, чөнки Русия весякага Рейберовны кестірді.